выиграна благодаря самоотверженным воинам, благодаря таким отважным разведчикам, как Рихард Зорге, как многие другие. Сегодня в этот день мы, открывая этот памятник, не только отдаем дань памяти погибшим на фронтах, а тем воинам, благодаря которым достигнута победа. Безнең Казан, Казанга, минем родинама, минем яраткан шәһәремә ясарга подарок от семьи, от моей, от семьи Рахматуллиных. Почему без тукталдык? Рихард Зорге, скульптор, который и со-спонсор этого проекта, у него из готовых реализованных проектов был основной, который Рихард Зорге. Около больше 30 проектов, но Рихард Зорге больше всего ярады безнең шәһәргә хәзер. Аннан ул скульпторны мин чакырган идем Казанга, ул биреп карады, нитте, Татарстан ярады үзенә, Казан ярады, татарлар ярады үзенә. Мин аны сөйләштем үзе белән. Әле Алла бирсә, и татар халкын геройларын памятниклар ясап торырбыз. Бөек Җиңү көнен якынайткан, курку белмәс батыр солдатлар. Яралары әрнеп сызласа да, утка кыю кергән бит алар. Безнең татар юлдашлар, татар бизнесменнар пускай присоединяются к этому движению. Пускай безнең Татарстан Татарстаннан китмәсеннәр нәрсә, үзебез булышырга кирәк без. Потому что Татарстан бездә баш була весь татарларга.